Хөрмәтле кеш, сез Мессен телевидениесен карыйсыз, эфирда бездә кунакта сәхифәсе. 23 мартта Рамазан айы башлана. Тапшыруыбызда Рамазан айы фазиләтләре, ураза тоту тәртибе турында сөйләшербез. Кунагыбыз районыбызның имам мөхтәсибе Илгиз хәзрәт Сыңгатуллин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху хәзрәт. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Аллаһ Тәала шу әңгәмәбезне хәерле һәм мөбарәк кылсын. Хәзрәт, Рамазан айының башка айлардан өстенлеге ниде? Сүзне шуннан башлый әле. Аллаһ Тәала Кур'ан-ы Кәримендә Бакара сүрәсендә безгә әйтте: "Шаһр Рамазан аллазî унзила фîһи л-Кур'ан, һудән лин-нâси ва баййинâtin минал-һудâ вал-фурқан, фаман шаһида минкум ш-шаһра фальясух" диде. Рамазан айы ул шушы ай, кайсысында Аллаһ Тәала безгә Кур'ан-ы Кәримне ирештерде. Һәм Кур'ан-ы Кәрим шушы китап кайсысы безгә туры юлны күрсәтүче, хаклыктан батылны айыручы, һәм шушы айны сезгә язылды, әмер ителде, ураза тотарга дип Аллаһ Тәала Кур'ан-ы Кәримдә безгә хәбәр итә. Аллаһ Тәала һәрбер гамәлнең, һәрбер эшнең дип әйтергә кирәк, һәм кешеләр арасында да, яки фәрештәләр арасында да, еллар, фасыллар һәм айлар арасында да кайберләренә ниндидер бер дәрәҗә бирде, яки ниндидер бер өстенлек бирде. Әгәр дә без алабыз икән пәйгамбәрләр күп иделәр, әмма дә ләкин Аллаһ Тәала ахыргы пәйгамбәргә зур дәрәҗә бирде. Безнең сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям аны ахыргы пәйгамбәр итеп кылды һәм анарга Кур'ан-ы Кәрим китабын иңдерде. Алабыз икән фәрештәләр бик күп шулай ук, әмма дә ләкин иң дәрәҗәлесе Аллаһ Тәала каршында Җибраил фәрештә. Һәм ул вахи фәрештәсе, ул һәрбер пәйгамбәргә килеп, аның пәйгамбәрлеге икәне турында җиткезде. Һәм алабыз икән Аллаһ Тәала безгә биргән шушы дөньядагы елда безнең 12 ай, һәм 12 айның берсен Аллаһ Тәала зурлады, ул айны Рамазан дип атады, һәм зурлады нәрсә белән? Шушы айны Аллаһ Тәала Кур'ан-ы Кәримне безгә, кешеләргә ирештерде, һәм шушы айны Аллаһ Тәала безгә үзенең рәхмәтен бирде. Рамазан айын сабырлык айы дип тә йөртәләр бит әле. Тик сабырлык дигәндә ул бит инде ризыктан тыелып тору гына күздә тотылмый. Әйе, бик тә дөрес. Дөрестән дә Рамазан айының исемнәре бик күп. Исемнәре дигәндә шушы айны бирелгән халәт яки сыйфат, яки ниндидер аның дәрәҗәләре сана бетергесез дип әйтергә кирәк. Һәм бик тә дөрес, сабырлык айы дип атыйлар аны, һәм нәрсә соң сабырлык гомумән шулай бит инде. Теге сабырлык дигәндә беренчедән һәрбер кеше үзенчә алмый. Чөнки кешенең бит инде һәрберсенең үзенең ягы бар, үзенең карашы бар, үзенең халәте бар, характеры бар, һәм һәрбер кеше кемгәдер сабырдыр үзен тотарга, шулай бит инде. Ул кызучан түгел, үзенең халәтендә. Һәм анарга ул эрештә сабырлык кирәк түгел. Ә кемдер киресенчә тиз кызатырган, анарга нәрсә? Сабырлык кирәк кызмас өчен, шулай бит инде. Кемдер ашау өстәленә утыра икән, ашау өстәленә утырганнан соң инде теге үзенең күләмен ашый да, булды, миңа җитә ди, шулай бит. Ә кемгәдер инде нәрсә бар, бөтенесен эшенә утыра да, һәм анарга нәрсә? Шушы сабырлык өстендә эшләү, ул да исә үзенең тотарга һәм кирәкле ризыгын ашарга. Һәм Рамазан аен алабыз икән, шулай ук сабырлык айы берничә өлештән дип әйтергә кирәк. Иң беренче сабырлык айы нәрсәдә? Әлбәттә ки, ул барыбызга да мәгълүм, ашаудан һәм эшүдән без сабыр итәбез. Монарга хәтле булган көннәрне әгәр дә без теге көне буена рәхәтләнеп суда эчә алабыз, рәхәтләнеп теге утырып ашый да алабыз, бер нәрсәне шунда капкалап та алабыз, шулай бит инде. Монда юк. Монда иртәдән кичкә хәтле без гомумән авызыбызга бер дә кабырга рөхсәт ителми. Сабырлык айы нәрсәдән? Икенчесе сабыр итү үзебезнең халкыбыздагы булган ниндидер зәгыйфлекләр, яки халкыбыздагы булган ниндидер кирәкмәгән сүз, яки уй, яки ниндидер гамәл, без аларны шушы айда читләштерергә яки еракташтырырга тырышабыз. Ни өчен? Чөнки Пәйгамбәрбез сәлиде Рамазан айы турында кешенең ураза айында, менә шушы Рамазан айында аның аш торуында гына бер нинди дә гыйбрәт булмый, файда булмый, әгәр дә ул үзенең телен, үзенең күзен һәм үзенең колагын тотмаса.
Anarga nişek kene yazılacak de aşkına tırdı. Dege urazat tuttu tügel aşkına tırdı. Hem şunun için bu hadisten bizim de fayda çıkara biz dersten de urazat tuttu degen söz bu hatta bizim silegen sözde qaragan qarashta işitken nindidir fikirler Allah saklasın ki indir gaybet sözler tınlау bulsun mu biz de elbette ki onlardan bu ayını şiddetleriga tırışarız. Hem inde büyük köptege işitken var kişilerden, yakınlardan hatta ki koşan mene Ramazan ayı sebep bulup duran kimnindir, nindidir hatta eşimliklerden tulusunca kaldırılan. Kimnindir Ramazan ayı sebep bulurga mümkün temekini kaldırıdan. Çünkü mene vazife aytıp kula bitti ay boyu tartmayım deyip. Ay ötüp gite Allah'ın rahmeti tilege de bite diyen köbük bir tartmaya da başlar şu amelge. Kimdir şu Ramazan ayı kelip jita maksat koya sügünmezke deyip. Ama Allah'ın rahmeti ay boyu özüntege tutkalı. Kaybır mene kolektiflerde işitken var. Mene kolektif otura bitinde. Hem kagide yazıyorlar. Yani Ramazan ayında eğer de birerimiz sügüneyken yaşık koyganlar 50 so'm. Bir sügüne sözü oldu de hop sıraz 50 so'm salıp koya. Уже ikinci vakit oydayısın de. Hem Allah'ın rahmeti mene şulay koyabilir. Hatta kolektifler de bir şulay terbiyeliler. Hem Allah'ın rahmeti bilen dersten de hatta mene şu sözlerden de ayrılmışlar var. Dege Ramazan ayından başlar diye betisi gele. Şunun için mene bu sabırlık ayı degen söz elbette ki bu rizq suğuna tügel, bizning terimiz, gözümüz, ham kulağımız, ayak kollarımızna gerekmegen, günahlı, hatalı olan işlerden sabır etüde bulup durar. Ramazan ayın savab jiyu ayı dip deyirdiler. Savab jiyu nerseden ibaret hem Allah Teala karşında nindi ameller ayıruşa savablı sanala. Allah'ın rahmeti keng. Ne için? Çünkü eğer de biz bir yaxşılık işleyimiz iken Allah Teala bizge 10 ecir savab yaza kiminde. Eğer de biz bir hata yasıyımız iken bizning onun için bir gene hata yoki bir günah deb yazılar. İkinci hadisini alsak, Peygamberimiz nerse dedi, kişinin bir ameli için, bir ecir savabı için kiminde 10, en köbü 700 ecir savab yazılırga mümkün dedi. Ama de lakin, uraza ayında kılgan amelinin, uraza ayında tutkan urazanın onun derecesi kübrek. Hem ne için savab ayı deyip de atıyorlar? Çünkü şu Ramazan ayında birinciden jingil ecir savab işlerge. Çünkü kişinin var bir köngülü de tınışlana, kişi bigerek de sabır etirge tırışa, bigerek de kişi şu ayını kübrek izgilip işlerge, özünü üzgertirge, yoki özünün turmuşuna indir bir analiz yasarga tırışa. Hem Allah'ın rahmeti de bigerek de Allah-u Teala'nın bizden şu ayetleri bilen, hem Peygamberimizin hadisleri bilen dertlendiği de sebep bulup duran kişinin tege ecir savabqa ımtılırga. Bu indi mene Ramazan ayının tam bir zor fazileti, savablarının kübeyi, onların ecirlerinin Allah Teala karşında zor dereceye iyi bulları da mümkün bulu. Eğer de biz elbette ki ihlas köngül bilen işler yatırırsak. Urazaga kirgende nişik niyetlerge kerek? Köngülden gene niyetlewde jitemi? Qoşakta yıklap kalalar da kaybirovlar mesela sahar aşamı şagına urazaga kire. Bu şirakta uraza tutu diriz hamel sanalam. Niyet bit mühim. Niçin? Çünkü Peygamber özünün hadisinde ayette innemel a'malu bin niyet. Derslikte sizin amelleriniz niyetke qarab belgilenir. Kişi hatta urazağına tügel nindidir bütün işini de mesela bölek bir getiriyor. Bölek bir getirirken hamanın niyeti bölek birüde mene anarga bölek birem bu da mena birir Allah dilese. Mene anarga bölek birem ol da beni unutmaz, ol benim onun karşında derece götürürler, onun meye karata ihtibarı arttır deyip bire iken, onun belki ecri de bulmaz mümkün. Niçin? Çünkü onun niyeti tulusunca kamil tügeliydi. Eğer de onun ihlas köngülden niyeti Allah rizalığı için olsa, kişini şatlandıran deyip, onun keyfini götürem deyip, onlarga nindidir bir hayırlık yasayım deyip niyet kıla iken, bu işrakta şuluk iş, şuluk amel, ama tek kişinin ecir savab bulmaz mümkün. Onlarga ecir savab yazılan. Niçin? Çünkü niyet ederiz. Urazağa girgende de şulay. Kimdir niyetlerge mümkün? Mene, figura ezerek bozuldu. Normal haletke koytarga gerek. Ezerek bunda skladlar varlıkka kire başladı. Aş kazanışlamaya başladı. Yarayında tatım indi. Aştırır şimdi. Bitti. Ol aştıra. Ol ecir savabını alaşıp, mene şu aştırgan için gene dibedi.
Әмма ләкин кеше әгәр дә керә икән, Рамазан аена ураза тотам дип Аллаһ ризалыгы өчен дип, һәм Аллаһның әмерен үтәр өчен дип, әлбәттә ки бу уразаның әҗере һәм икенче кешенең әҗере ураза тоткан өчен әлбәттә ки төрле. Хәтта алар бер җирдә яшәсәләр дә, хәтта бер төрле эштә эшләсәләр дә, һәм хәтта бер вакытлы бер сәгать ачтырсалар да, әмма ләкин әҗер саваплары төрле булачак. Әле алай гына түгел, аның нәтиҗәсе дә төрле була. Аның бәлкем ул уразасыннан да әллә нәрсә тәэсире дә булмаска мөмкин. Чөнки Рамазан уразасының хикмәте нәрсәдә? Без шушы уразаны тотып әле тәэсирләнәбез. Безнең тәнебез генә чистара түгел, ә күңелебез дә һәм калбыбыз да чистарана, әгәр дә без дөрес ният белән шушы уразаны ниятләсәк. Әмма нинди генә гыйбадәт булмасын, инде беләбез, ураза бит инде ул безнең 5 багананың берсе булып тора. Ул фарыз. Һәм галимнәр әйтәләр, әлбәттә ки кеше менә Рамазан аеның беренче көннән алдыннан шулай бит инде ул ниятләргә тиеш. Менә я Раббым, иншаалла мин ниятлимен ай буе синең өчен ураза тотарга дип. Һәм асылда аның менә бу нияте җитә тулы айга. Ни өчен дип әйтәм мин моны? Чөнки кеше мәсәлән, бик дөрес мисал китерегез, кемдер йоклап калырга мөмкин. Мәсәлән, сәхәргә тора алмады, ниятли алмады, әмма ләкин аның асылда нияте бар иде бит инде ай буе тотарга дип. Аның менә шу нияттән саналачак. Әмма ләкин без инде хәерле дип әйтәбез, ул да исә менә көн үтеп китте безнең, ифтарны авыз ачтык мәсәлән, һәм без икенче көнгә инде менә ниятлибез. Бит иртә белән торып, кояш чыкканчыга хәтле сәхәр вакыты дип язылган инде безнең Аллаһка шөкер календарьларда. Менә шу вакытка хәтле без инде ашап эчеп тә куябыз һәм ниятлибез икән. Әлхәмдүлилләh, инде бу теге нур өстенә нур булачак. Һәм аның өчен дә без әҗер савап алабыз, һәм үзебезгә теге дәртләндереп китәргә дә, һәм бигрәк тә ул вакытта дуга кылсак та әле бу инде зур нигъмәт булачак. Әмма тел әйтү белән килгәндә, тел белән әйтегез дигән сүз юк. Анда без теге күңел белән дә ниятләп була. Шулай бит, инде кемдер ниятли икән теле белән ураза торырга ниятлим дип, әлбәттә ки, анарында теге каршылыклар юк дип әйтергә кирәк. Теге навайту ана сума шаһр Рамазан дигән сүзләр дә бар. Ниятләдем ураза тотарга Рамазан аендагы уразасында дип, Аллаһ да ризалыгы өчен дип, миннән кабул ит дип. Ураза тоталмаган көннәр дә бар бит әле хәзрәт. Менә казага калган көннәр өчен бурычны ничек кайтарырга, аның тәртибе турында да аңлатып үтегез әле. Һәм гомумән уразага килгәндә төрле очрак булырга мөмкин. Һәм без битендә әйттек, фарыз дип. Әмма ләкин кемгә фарыз дер булырга мөмкин ураза, кемгәдер ураза тотса була, тотмаса да булырга мөмкин. Кемгәдер ураза тоту гынах булырга мөмкин. Беренче очракка килгәндә кемгә ураза фарыз? Менә муқим булган, муқим дигән сүз менә шушы җирлектә яшәгән, бит сәфәрдә булмаган кеше. Кайсысы сау сәламәт, барысы бөтен өсте бар дигән кебек инде, аның тәне шушы уразаны тота ала икән бетте. Анары ул кеше ураза туфарыз. Икенчесе, кайсы тотса да ярый, тотмаса да ярый, ул мәсәлән, шундый мөмкинчелек бирелә, хатын-кызлар кайсылары мәсәлән, яки авыру халәте банда, яки баланы имезәләр мәсәлән, яки инде сәфәргә чыгып китте кеше. Шулай бит мәсәлән сәфәргә чыкты икән, әлбәттә ки бу Аллаһның рәхмәте, Аллаһ Тәгалә җиңеллек бирә безгә, сәфәрдә тотмаска да рөхсәт ителә. Монда инде кеше үзенең халәтенә карый, сәфәрнең ераклыгына карый, һәм һәр вакытта да аңлый, берстән дә Рамазан аендагы тоткан уразаның бер көнен без күпме генә тотсак та шуннан соң, аның бер көнен хәтта 60 көн тотып та аны алыштыра алмыйбыз, чөнки Рамазан уразасы ул Рамазан уразасы. Һәм өченче очрак кайсы вакытта рөхсәт ителми уразаларын тотарга, ул да исә кайчан кешенең уразасы анарга зыян китерергә мөмкин. Мәсәлән, кешенең бар ниндидер авыруы, ниндидер шире, ниндидер халәте дип әйтик, ул вакытта инде кеше шушы Рамазан вакытта булган уразасын тотмый һәм үзенә зыян китерергә безгә ярамый, чөнки Пәйгамбәрбез нәрсә диде, үзегезгә дә һәм кешеләргә дә зыян китермәгез диде. Шуның өчен теге андый кешеләр инде әлбәттә ки ул көнне ураза тотмыйлар, гомумән дип әйтик. Әнишләргә кешеләргә кайсылары тоталмый гомумән. Мәсәлән, кемдер ширли, кемдер авырый, яки кемнеңдер ниндидер шире бар. Бу очракта Пәйгамбәрбез нәрсә диде, һәр көнне бер кешене ашатырга диде. 30 көн фидия садакасы дип атала. Без фидия садакасы дигән сүз, ул һәр көн бер кешене ашату, аның күләме 350 сум. Менә бер кеше ашату дигән сүз менә
Birinchi, второй дип әйтик, чәй, шунда ипи, теге бер яхшы гына утырылып ашау дип әйтелә. Бу очракта Алла теләсә, 30 кешене бер вакытта ук җыеп ашатырга мөмкин. Монда инде шарт куя Пәйгамбер саллаллаху нәрсә дип әйтә, инде факир мискиннәр булырга тиеш теге. Авыррак халәттәге булган кешеләрне ашату, бер көнне 30 кешене ашатып утыртып була инде, яки инде һәр көнне бер кешене генә була, яки инде шулай рөхсәт ителә, мәсәлән, шул акчага алып bir paket әзерләп, теге бер ашарлык ризык итеп күрсәтә булган мөмкинчелек. Һәм әгәр дә кеше ансында булдыра алмый икән, мәсәлән, хәле авыр икән, мәшәкатьле икән, үзенең дә дәрәҗәсе мөшкил икән, бу очракта инде шулай безнең Аллаһның рәхмәте киң, ул инде кулларын күтәреп сыр, я Раббым, мен шушы хатам өчен, менә шушы булдыра алмаган өчен мине гафу ит дип инде Аллаһ Раббыбыздан дуа кылып мөрәҗәгать итә. Менә шул сәфәрдә ураза тотмауга килгәндә, хәзер бит инде җиңеллеге бар, җиңел машинада оштырып кына барып кайтабыз да кирәкле җиребезгә. Бу очракта да тотмаска кирәк дигән фикердән чыгып эш итәргә кирәкме? Монда кеше үзенең халәтенә карый. Чөнки монда икенче ягы да бар бит. Кайчан Аллаһ Тәгалә безгә шундый мөмкинчелек биргән икән, һәм шундый бүләк биргән икән, ул бүләкне кабул итмәсәк дөрес була микән дигән сорау да бар бит. Чөнки Аллаһ Тәгалә безгә һәрбер гамәлгә андый бүләк бирмәде. Мәсәлән, безнең бар намаз укыганда, мәсәлән, муким икәнбез, илә намазын алабыз икән 4 рәкат фарыз. Әмма ләкин без сәфәргә чыгабыз икән, без аны нишләргә тиеш, кыскартырга тиешбез 2 рәкатькә. Һәм галимнәр әйтәләр, Аллаһ Тәгалә бирде икән сиңа шушы бүләкне, син аны алырга тиеш дип. Һәм без кыскартабыз. Һәм уразага килгәндә шундый очрак, ни өчен кыскартырга хәерлерәк дип әйтәләр кайбер галимнәр. Юк, кыскартмасаң да була, уразаңны теге тотсаң да тотмасаң да була. Әмма дә ләкин кеше үзенең халәтенә карый. Чөнки мәсәлән, аның теге көне буе булмаса, ярак сәфәрләр булмаса, мәсәлән, шул ук теге үзегә яхшы гына машинада утырды да, барды да, эшен эшләде дә, әйләнеп кайтты икән исә, бу очракта инде кеше карый үзенең халәтенә. Быел да ифтар мәҗлесләре хәләл үзәктә узачакмы? Пәйгамбәрбез үзенең хадисендә әйтә, дөрестән дә кем бер кешегә ифтар кылдыра икән, ул аның өчен әҗр савап алачак, аның тоткан уразасын эчендә һәм теге кешедә бер-бердә кемимәячәк. Һәм бу зур нигъмәт. Кайчан без кешене авыз ачтырабыз икән, менә без көне бу ураза тоттык, бер кешене ачтырабыз икән, 10 кеше икән, 200 кеше икән, Аллаһның рәхмәте безнең сәбәпле кемдер авыз ача икән, аларның бөтенесенең әҗр савабы безгә киләчәк. Һәм шуның өчен бу зур нигъмәт, зур шулай менә саваплар турында сөйләшкән, менә савапларның хикмәте дә шунда ки, кайчан хәтта менә шундый мәсьәлә белән дә без нинди зур әҗр савапка ирешә алабыз. Һәм быелга килгәндә дә һәмдә безнең мөслимнең үзендә Алла теләсә, инде хәләл үзәктә шулай инде ифтарлар планлаштырабыз. Якынча 200-250 кешегә дип, һәр көн дәврендә якшәмбеләрдән тыш һәм беренче һәм ахыргы көннәр булмас дип уйлыйбыз инде. Әле көне барышлы карап бетербез ничегрәк булганын. Әмма дә ләкин быел да хәләл үзәктә планлаштырабыз ифтарларны уздырырга. Кемдер мәсәлән бер көнне ала икән, без инде ул көнне бөтен кешеләрне чакырабыз. Асылда әйтергә кирәк, кеше менә үзенең акчасын кертте, үзенең акчасын керткәннән соң безнең өстебездә инде стәлләрне көйләү, аларны әзерләү, кешеләрне кабул итү. Һәм инде алар теге арендага алган кебек була инде. Шушы бинаны, анда кешеләрне, эшчеләрне һәм ризыкны. Һәм безнең көрүчеләр теге ачык, ишекләр ачык, кем тели әлбәттә ки кереп, теге кем тели генә түгел, инде барыгыз да рәхим итегез, барыгызны чакырабыз, әлхәмдүлилләh, ошо ифтарларда, ошо шатлыклы булган мизгелләрдә катнашуына. Ифтар ашына барганда нинди кагыйдәләрне истә тотарга кирәк? Аның да үз әдәбе бардыр бит. Асылда ифтар ашы яки ифтар мәҗлесе мондый гадәти ифтар мәҗлесе кебек. Ничек менә без кунакка киләбез, шулай бит инде матур кием белән, тәхәрәтләр алып, чистарынып, һәм инде әлбәттә ки без ифтар мәҗлесенә дә теге чиста халәтебездә инде үзебезнең бигрәк тә хатын-кызлар гаурәтләрен каплап, яулыкларын киеп, инде шушы ифтар мәҗлесләрендә катнашу хәерле һәм яхшы. Һәм әлбәттә ки ифтар мәҗлесенә бару, бу һәм чакырган җиргә бару ул хак. Ничек Пәйгамбәрбез әйтте, мөселманның икенче мөселманга 5 хакы бар диде. Һәм шушы хакларның берсе булып тора, әгәр дә синең мөселман кардәшең чакыра икән сине, син аның чакырына җавап бирергә тиеш. Ягъни барырга. Ягъни барырга. Монда инде аңлашылмый теге ашарга чакырганда менә шулай бит без инде әлхәмдүлилләh теге
Тырышабыз ашарга барганда, әмма ләкин эшкә чакыра икән, яки ярдәм итәргә чакыра икән, яки бер мөшкил килеп чыкты икән, яки ниндидер бер гамәлне эшләргә кирәк икән, әлбәттә ки, бу да монда керә. Ашауга гына түгел, гомумән, әмма без инде шушы хадисны кулланып әйтә алабыз. Без инде теге шакырган җиргә мөмкинчелегебез бар икән, хакны үтәргә дип, ансын да ният кылсак, без әле аның эчендә теге әҗер савап ала торган булабыз. Бу шулай Аллаһның зур нигъмәте. Ифтар мәҗлесен өйдә үткәрергә теләүчеләр дә бар бит. Менә аның үзенең бер таләпләре, кагыйдәләре бармы? Дөрестән дә Аллаһ Тәгалә карый безнең калбыбызга һәм карый безнең мөмкинчелекләргә. Әлбәттә ки, bir kişini aşatsan da ecir savab, iki kişini de aşatsan da ecir savab. Kim gene bulmasın, hem küp mü gene bulmasın, kişi özünün mümkünçiligine qarayı. Şunun kadar kişi aşatsan yaxşı, şunlardan da kibirek şakırma, yoki kübirek şakırırga kirek degan bir ne talep de yok. Hatta en keminde de alarını oturtup xirmələşib çıksan da su istellerine koysan derham lahu avuz açtırgan deyip kişi ecir savab alacak. Şunun için tege iftar uzdıram deyip, indi kimdir tege zor tabınlar yasay, zor rizıklar hazırlay. Ama da lakin tege 10 kişi şakıra, asıldan rizığı 50 kişilik pılırgan deyip şola bitdi. Yani bigrek de tege köne boyu hoş bulan kişinin, olanda andaki rizıkның bütünüsü tutuk kişi. Şunu katligine bitdi. Neyse tuturup tabılmay. Hem tege vakit mene bu meselege de tege ciddi karaga kerek, bigrek de tege iftar meclisi indi ol, bizning istellerimiz sığılıp tura. Ama şuna da karamasdan tege belki koyu vakit bir neçə gün yasarga kerektir. İftar meclisin şuluk tege ezrek rizq koyup ama yeterli getirip yaki indi tege ezrek rizq yasalım. Çünkü mene bu meseleler de var. Hem bu şulay Allah'ın rahmeti diyerge kerek. Ama da lakin taleplerge kerekende andi talepler yok. Etkeni bir şey oldu. Elbette ki Bismillah edip şistaran edip baru. Indi özümüzün kavretlerimizni qoplav, tövbetlerimiz, yoluklarımızını kiyip, indi motor edip barabız iken, qatnaşabız iken, elbette ki bunun için biz şakırgan orunga bargan kebek ecir savab alabız. Bu Allah'ın şulay zor rahmeti. Ураза тотуга, ифтар мәҗлесе үткәрүгә карата телевизор караучылардан кергән сорауларның тагын берсе, менә бу ифтар мәҗлесендә ир-атлар һәм хатын-кызлар аерым утырырга тиешме, әллә инде бергә утырса да рөхсәт ителәме дип сораучылар бар. Без инде һәр хәлдә тәкъдим итәбез аерым утырырга. Чөнки барыбер ир-атларның үзенең җыелмасы булса хәерлерәк, хатын-кызлар үзе җыелмасы буларак хәерлерәк. Һәм вакыт менә шулай сорыйлар теге bir vakıtta bütünüzü jiyip ötkərərgəmi? Yəki ayırım. Əlbəttə ki, xeyirli, əgər də kişinin mümkünçiliyi var ikən, məsələn, bir kəndə jiyid yaratlarga ötkərdi, evet yarat geldi, əndə Hazret alıp bardı və qəzən silədi, dualar qıldı. Həm ikinci kəndə şakırdı, məsələn, xatan qızlarına, evet, Ağustayını şakırdı, Ağustayla jitkizdi, həm barı bir, o köyləyimlilək də, xeyirlirək də, həm inşallah bərəkətlirək də. Qoşan, mənə məclislər ötkərilə, əlbəttə ki, mənə yaratlar bir yakta olsa en kiminde en hayırlısı. En hayırlısı elbette ki yaratlar ayırım, hatun kızlar ayırım. Elbette ki Allah dilese Allah Teala bereket de bir anırga. Hem gümümen tege oturganda da, sileşkende de, aralaşkanda da hatta ki var bir irat bilen birge oturu hem hatun kızların oturu üzerine göre bir kolayımrak da deb eterge gerek hem sileşu sözler bulganda da tege gerekli hem mağnalı sözlerge de ihtibar edip olur. Шулай ук телевизор караучылардан кергән сорау, менә бу ифтар мәҗлесенә ураза тотмаган кешене дә чакыру хәерлеме, кирәкме? Иң беренче максат безнең кешене ашату. Кешене ифтар кылды. Ураза тоткан кешене. Ураза тоткан кешене ашату ифтар кылдыр дип әйтәсе килә. Ураза тоткан кеше бит ифтар кыла. Һәм кайчан кеше үзенә кеше шарт куя икән, ураза тотышын шакырту. Бу аның үзенең хәле. Кеше бит инде үзе кунак шакыра икән, ул кунагын шакыра шуларны кемне тели. Әмма дә ләкин юк андый теге шик, менә синең мәҗлесеңдә катнашырга тиеш ифтар мәҗлесе икән, ураза мәҗлесе икән, монда инде катнашырга тиеш, фақат ураза тоткан гына дигән сүз юк. Бу кешенең үзенең ихтиярында. Әлбәттә ки, менә хәләл үзәккә килгәндә дә без әйтмибез ураза тотышларына килдек. Юк, кешеләр килсеннәр, ашасыннар гомумән ни өчен? Чөнки ул барыбер анда аралаша, барыбер анда ул күрешә, ул анда Аллаһның сүзен ишетә, ул вәгазьне ишетә. Ул бар ниндидер bir dərd белән, ниндидер уяу белән, ниндидер хисләр белән кайтып китә. Бәлкем аның ураза тотмавы һәм шушы ураза тотучыларның бергә катнашуына сәбәп булыр иртәгә уразага керергә. Бәлкем шунда утырып торганда уйланыр, карар малай, көне дә әллә нәрсә эссе түгел иде,
теге әллә нәрсә бүген ашап та булмады, шулай бит инде. Кара, миңа да бит уразага тып булган ахырсы, дип барбер кеше үзенә күрә бер нәтиҗә ясый. Ни өчен? Чөнки ул утыра, шушы кешеләрнең кайсылары уразада иделәр көне буе. Әлбәттә ки, аларны чакыру ярый гына түгел, мин кирәк дип тә әйтер идем. Ни өчен дигәндә, чөнки барыбер бигрәк тә туган булса, якын булса, ул туганның җүсләрен саклау, икенчедән ул барыбер әҗер савап, чөнки безнең гомумән ашату мәсьәләсендә безнең бик күп аятьләр килә. Хадисләрдә килгәннең турында кайчан кешене ашату, кешене ризык белән тәэмин итү бу зур хәерле гамәлләрдән булып санала әлбәттә ки. Ифтар мәҗлесләренә балалар белән килү дөрес дип саналамы? Ифтар мәҗлесләренә балалар белән килү бу зур тәрбия. Кем ничек тәрбияли? Шулай бит инде. Нәрсә генә булмасын, күпчелек бала безнең тәрбияле яки телевизор белән, яки инде шул безнең гаджетлар белән, телефоннар белән, шулай бит инде андагы мультиклар белән, һәм андагы мультикларда булган әңгәмә белән, сөйләшү белән, халык белән, һәм гомумән алардан бөтен мәгълүматны алар суыралар инде дип әйтик. Нәрсәгә соң безгә балаларыбызга күрсәтмәскә менә шушы ифтар йолаларының, ифтар мәҗлесләренең күркәмлеген, аларның җыелуларын, барыбер анда килгәндә ул Коръән аятләре ишетә, шунда ул вәгазьләрне ишетә. Һәм шуның өчен инде кеше карый баласына, әгәр дә дәрестән дә теге баласын янында тотып торала икән булдырылганча, яки өйдә ясыйлар икән, өйләре зур икән, мәсәлән, бер өлешен утырып тора инде ул баланы, берничә минутын дип әйтик инде. Калган өлешен бар икән, теге уйнарга урын, шулай бит, әлбәттә ки, барыбер берничә мизгелен күреп алса да, ул аның исендә калачак. Чөнки менә кемгә генә сорамыйк, шулай бит. Сездән сорасак та, яки безнең олы әби абайларыбыздан сорасак та, нинди сезнең иң истә калган чаклар күпчелеге әйтә балачак. Нәрсә генә булмасын, истә иде, ничек әби белән, бабай белән, әти белән, әни белән бардым, утырдым, әле миңа анда кыйлалык та тоттырдылар, әле конфет та бирделәр дип барыбер үзенә күрә сөенеп кайта. Чөнки безнең максат теге Рамазан ае Аллар өчен генә түгел дигән сүз юк. Рамазан ае ул барыбыз өчен. Һәм без аның күркәмлелеген, матурлылыгын, аның мөлаем һәм хәерле ай икәнлеген без күрсәтә алабыз икән, тагы нәрсә кирәк? Әлбәттә ки, бу зур рәхмәт булачак. Фитр һәм фидия садакаларының күләме билгелеме әле, хәзрәт, һәм алар кемгә бирелергә тиеш? Нинди чиракта бирелергә тиеш? Фидия садакасы турында берничә әйтеп киткән идек. Инде әйткәнебезчә, фидия садакасы ул безнең бирелә. Шушы кешеләр бирә, кайсылары ураза тота алмый, гомумән, яки аларга рөхсәт ителми, ул очракта алар инде һәрбер кешене ашаталар, яки инде акча белән кайтарганда ул 350 сум була. Кемгә бирелә? Фитра да, фидия дә бирелә безнең ятимнәргә, фақирләргә, авыр халәттәге булган кешеләргә, яки теге үзләрен тәэмин итә алмый торган гаиләләр, яки күп балалар гаиләләр, аларның халәтенә карап, инде аларга бирелә торган садака булып тора. Фитра садакасына килгәндә, фитра садакасының айырмасы бүтән садакалардан аның бар тегәл вакыты. Тегәл вакыты дигән сүз ул Рамазанның ахыргы көннәреннән башлап Гаит намазына хәтле. Рамазанның ахыргы көннәреннән башлап гаит намазына хәтле инде фитра садакасы бирелә. Һәм аның күләме кимендә кемгә закат бирү фарыз түгел икән, 150 сум кимендә, кем инде закат фарыз бирелгән икән, ул очракта аларның күләме зуррак, бер кешедән 800 сум. Һәм фитра садакасы бирелә кеше башына. Кеше башына дигән сүз инде кеше ират бар икән, ират инде бирергә тиеш. Иде гаилә үзенә, үзенең балаларына фарыз. Теләсә инде хәләл җефете өчен дә бирә ала. Хәтта бирелә тумаган балага да. Мәсәлән, хәләл җефетен корсаклы икән, авырлы икән, хәтта ул балага да инде фитра садакасы бирү тиешле. Корбан гаетендә, ураза гаетендә безнең инде берничә ел рәттән спорт комплекста яки буенда зурлап бәйрәм үткәрелә. Яңа форматта, өлкәннәр һәм балалар өчен дә. Менә бу бәйрәм үткәрүнең мөһимлеге, әһәмияте нәрсәдә һәм быел да андый бәйрәмнәр булачакмы? Бәйрәм һәр башаларыбызның да күңелләребездә истә кала торган вакыйга дип әйтик. Һәм бәйрәм ул шушы мизгел, кайсысында без шатланабыз, кайсысында без күрешәбез, аралашабыз, әңгәмә карабыз, бүләкләр бирешәбез. Һәм сөннәт булып тора шулай, һәм хәерле гамәлләрдән булып тора, кайчан кеше
бигрәк тә мөселманнар инде менә шушы ураза һәм корбан гаетләрен зурлыйлар. Һәм шушы айларда бер-берсенә бүләкләр бирәләр, шушы айны дөрестән дә зур итеп күрәләр, чөнки бу Аллаһ тарафыннан безгә билгеләнгән бәйрәм көннәре. Һәм быел да Алла теләсә инде безнең гает бәйрәме, гает намазы булачак 20 апрель көнендә Алла теләсә дип ниятлибез инде иншаллаһ тәала исән-сау гына шу көннәрне күрергә, бәйрәм итәргә насыйп әйләсен. Һәм быел да инде зурлап Алла теләсә ураза бәйрәмендә инде тышка чыгып бөтен мөслим халкы белән бәйрәм итәргә ниятлибез Алла теләсә. Әңгәмәгез өчен рәхмәт, хәзрәт. Тоткан уразаларыгыз, укыган дуаларыгыз кабул булсын дибез. Аллаһның рәхмәте булсын сезгә дә. Инде Аллаһ тәала барчаларыбызга да шушы Рамазан айларына исән-сау аяк басырга насыйп итсен. Шушы Рамазан айларын матур итеп бергәләп калыша алырга, шушы Рамазан айларында бергәләп ифтарлар кылырга, кунакка йөрергә Аллаһ тәала насыйп итсен. Әнә ничек кенә булмасын, ниятлек барыбер. Бер көн булсынмы ул быел, берничә көн булсынмы, инде ураза торырга тырышыйк. Һәм инде әлбәттә ки үзебезнең ниятебезне дөрестлек, чөнки ураза бит инде ул Аллаһка якынаю, ураза ул чистарыну, ураза ул калбебезне яңарту, һәм гомумән ураза ул ниндидер бер үзебезнең хылкыбызны яхшы якка үзгәртүнең зур сәбәбе. Шуның өчен менә шушы Рамазан айларына бергәләп керергә, исән-сау гына, имин генә шушы айларны үткәрергә Аллаһ тәала насыйп итсен. Аллаһ тәала безнең җирлегебезгә, мөслим җирлегебезгә үзенең бәрәкәтен бирсен, иминлеген бирсен. Аллаһ тәала шушы җирлегебезне, мөслим җирлеген төрле хавыф-хәтерләрдән, авырлыклардан, бәләләрдән саклый күрсен. Һәм инде һәр барчаларыбызга да, һәр бер гаиләгә иминлектә, сәгадәтлектә, бәрәкәттә яшәргә Аллаһ тәала насыйп әйләсен. Иң изге телекләр белән сау булышабыз иншаллаһ. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Рәхмәт, хәзрәт, вә галәйкүм ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуху. Бүген безнең кунагыбыз районыбызның имам мөхтәсибе Илгиз хәзрәт Сыңгатуллин булды. Очрашканга кадәр исән-имин буласыз.